Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Исәнмесез, бүгенге программада. Мәктәпләр төзекләнә, матурлана. Әлмәтнең 2нче лицейында капиталь ремонт бара. Эшләрне 1 сентябрьгә тәмамларга планлаштыралар. Ризык аша өй җылысын тойсыннар дип тырышалар. Зәй районының Бөгелде авылы хатын-кызлары берләшеп, коры ашлар ясау цехы оештырганнар. Куркыныч баш очында гына Әлмәттәге күпкатлы йортларның берсендә яшәүчеләр подъезд өстендәге козырекны ремонтлауны сорыйлар. Түбән Мактама бистәсе башлыгы алгы сызыкта хәрби бурычын үтәүгә кереште. Башкарма комитетының чираттагы сессиясында аның хезмәте турындагы яңалыклар белән район башлыгы уртаклашты. Рамил Бәдретдинов апрель ахырында махсус хәрби операция зонасына хезмәт итәргә китә. Тимур Нугуманов депутатларны гуманитар ярдәм җыюда катнашырга чакырды. Нормально все у него. Жив-здоров, исполнен сил максимально. Выполняет старые новые для себя задачи. Вот. Будем держать с ним связь, будем верить в скорое его возвращение как победителя. Шулай ук сессияда барлыгы 11 проект каралды. Алар үз иченә бюджет үтәлешен, гамәлдәге карарларны үзгәртүне ала. Зәй районы халкы фронтка ярдәм итүен дәвам итә. Берничә ай элек Бөгелде авылы хатын-кызлары берләшеп, коры ашлар ясау цехы оештырганнар. Төрле һөнәр ияләре төркеме махсус операция зонасына инде 5000-нән артык порция тәмле төшке аш җибәргән. Алар хәзер барысы да аш-су осталары булып беткән. 1 ел диярлек бу хатын-кызлар мунчалалар, жгутлар бәйлиләр, яшелчә киптерү белән шөгыльләнәләр. Берничә ай элек Татьяна Миронова барысында берләштерә һәм үзенең өендә коры ашлар җитештерү цехы оештыра. Цехка даими рәвештә хәйриячеләр ярдәм итеп торалар. Алар яшелчә, ит, җиләк-җимеш белән тәэмин итәләр. Биредә эшче кулларга да ишекләр ачык. Әлмәтнең 2нче лицейында капиталь ремонт бара. Әлегә төзүчеләр бинаның бер канатында гына эшлиләр. Анда актлар һәм музыка заллары урнашкан. Мәктәп укучылары элеккечә дәресләргә йөриләр. Ремонт эшләре уку процессына кымаучауламый. Төп эшләр җәй көне үтәчәк. Биредә инженерлык системаларын алыштырырга, бизәү эшләрен башкарырга, спорт залын һәм ашханәне ремонтларга, фасадны һәм түбәнне яңартырга һәм янәшәдәге территорияны төзекләндерергә телиләр. Эшләрне 1 сентябрьгә тәмамларга планлаштыралар. Әлмәттә ЗАГС янындагы скейт майданчыгы ремонтка ябылган. Ул ремонтланган шарлавыклы буалар зонасы белән бергә 2017 елда тапшырылган. Җәмәгать киңлекләре программасы кысаларында финанслау республика һәм федераль бюджеттан каралды. Әлеге майданчык еллар дәвамында яшьләрнең яраткан урыны булып тора. Хәзер исә ул яраксыз хәлдә, агач япмасы тузган. Ремонт эшләренең күпме дәвам итәчәге билгеле түгел. Куркыныч баш очында гына Әлмәттәге күпкатлы йортларның берсендә яшәүчеләр подъезд өстендәге козырекны ремонтлауны сорыйлар. Куркыныч козырек нефтчеләр урамдагы 15-нче йортта урнашкан. Милекчеләр сүзләренчә, коммуналь хезмәтләргә мөрәҗәгатьләр нәтиҗә бирми. Аларга куркыныч түгел, яшәргә мөмкин дип җавап биргәннәр. Халык бәла булганчы проблемага игътибар итүләрен сорый. Шулай ук бу бердән-бер проблема түгел диялар. Биредә яшәүче тагын бер кеше күзәтү камерасыннан видео язма җибәргән. Анда түбәнең кисәкләре коелуы күренә. Агач утырту изге гамәл. Яңа Михайловка авылында наратлык барлыкка киләчәк. Җирле халык 200 яшь агач утырткан. Алар бергәләп үсентеләр сатып алганнар һәм утырту өчен авылларында урын сайлаганнар. Әгәр кемдер инде балаларны яклау көнен ничек үткәрергә дигән сорау белән бирелсә, Әлмәтнең актив яшьләре аларга шәһәр пляжында узачак музыка фестиваленә барырга киңәш итә. Күкне игелек белән тутырык программасы 6 сәгатькә исәпләнгән һәм 11 коллектив катнашындагы концерт кына түгел, конкурслар, мастер-класслар һәм башка күңел ачулар да тәкъдим ителәчәк. Шулай ук аз керемле гаиләләрдәге балаларны сөендерергә ниятлиләр. Мондый форматтагы фестивальне ел саен оештырырга телиләр. Май ахырында яки июнь башында беренчеләр хәрәкәте катнашучылары шәһәрнең 2нче төп җәйге сәхнәсендә концерт әзерлиләр. Әлеге чараны шәһәр паркында уздырачаклар һәм хәзер үк талантлы яшьләрне эзлиләр. Башкаручылар исемлегенә керү өчен гариза бирергә һәм тыңлау үтәргә кирәк. Тулырак мәгълүматны оешманың социаль челтәрләрендә табып була.
Әлмәттә Сабантуй үткәрү көннәре билгеле. Быел шәһәрдә Сабан бәйрәмен 9 июньдә билгеләп үтәчәкләр. Традиция буенча бу көнне үзәк майданда авыл хуҗалыгы алдынгыларын хөрмәтләячәкләр. Батырлар тәкә өчен көрәшәчәкләр, барлык шәһәр халкы һәм кунаклары өчен матур бәйрәм программасы әзерләнәчәк. Авылларда Сабантуй бер көн алдан, шимбә көнне 8 июньдә узачак. Нефтяник хоккей әзерлеге үзәге тәрбияләнүчеләре сезонны тәмамлады. Россия беренчелегендә катнашкан командалар бозга чыкты. Аларның икесе Нефтяник 2007 һәм Нефтяник 2010 ярышларның бронза призерлары булды. Нефтяник 2012 көмеш медаль яулады. Россия хоккей федерациясы һәр призер командада үз амплуасында иң яхшы дип танылган уенчыларны билгеләде. Клуб җитәкчелеге медальләргә өстәп иң яшь хоккейчыларга Санкт-Петербургка экскурсияга сәяхәт бүләк итте. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.